Кече кыр эшләре тәмамлангач, хуҗалыклар булган игътибарны терлекчелеккә юнәлтә. Димәк, бу тармакта җитештерү күләме дә артырга тиеш. Әмма сөт саву узган айның шушы көне белән чагыштырганда 38 тоннага кимегән. Көзге чорда кимү күренешенә аптырыйсы юк та кебек. Тик менә бозау алуны ел дәвамында тигез итеп килгәннән соң, бер төрле ашатуга күчкәч, кимү булырга тиеш түгел дип белгечләр. Шулай да республикада терлекчелек продукциясен елда арттыру бурычы куела. Мәсәлән, сөт саву узган елга караганда 163 тоннага арткан. 233,700 баш сыерның һәр кайсыннан 14 кило ярым сөт савыла. Күрсәткечләрне тагында арттыру өчен нишләргә соң? Теләче районында да җитәкчелек үз алдына әнә шундый сорау куя. Быел районның 3 хуҗалыгында сөтчелек комплекслары төзергә керешкәннәр. Әмма төзелешнең хуҗалык өчен шактый кыйммәткә төшүен исәпкә алсак, каяндыр акча юнәтергә кирәк була. Хуҗалык җитәкчеләре аз процентлы озак вакытка бирелә торган кредитлар булса, хәлләр җиңеләер иде дигән фикердә. Бу атнада алар Россия Авыл хуҗалыгы банкының Татарстандагы идарәсе җитәкчелеге белән очрашты. Теманы киләсе язмада дәвам итәбез. Игенче хуҗалыгы күптәннән терлекләргә азыкны баланслап ашата. Бу исә барлык төр азыкны бергә кушып булгатып, маллар алдына таратудан гыйбарәт. Узган еллар комбиозык цехы да салып куйган. Камби кормасы ясала, савым сыерларга, малатнякка, андан соң боз сыерларга ясала, алын бүтән премикслары, ниләре анда бер 12 төрле катнашма кушыла инде ул камби кормага. Тракторга тагып йөри торган азык ваклаткычлар Татарстанга 15 ел элек килеп керде. Хәзер инде бу усул искереп бара. Зур терлекчелек комплексларында терлек азык әзерләү үзәкләре төзелә башлады. Аны үзәкләре Кукмара, Мамадыш районнарында эшли инде. Тиешле кушылмалар белән байтылып ясалган азык шул үзәктән фермаларга таратыла. Biz аны күптән хыяллар бирдек инде, бу кирәк әйбер инде, безнең карма-центр эшләре маташыла. Алла бирсә, biz аны инде киләсе елга чыккач бутка җибәрбез. Бу булса инде безнең күпкә җиңелрәк була инде шуннан соң. Әгәр бу үзәкләштерелгән азык цехы төзелеп эшли башласа, сөт саву күләме артачак дип ышандыра белгечләр. Әлегә игенче хуҗалыгы 440 сыерның һәр кайсыннан 16 литр сөт савып 7 тоннасын сатуга чыгара. Тулы бер терлекчелек комплексы булсын өчен барлык торакларны бер мәйданчыкка җыю зарур. Бер урында җыю кирәк, камби кормалы цех амбарда, чөнки аның икмәген бөтен өчен кертеп тартырга камби кормалы цехның амбарда булуы кирәк. Шул вакытта оннарны монда һәрберсен камби кормаларны һәрбер төр терлеккә үзенә монда төшереп, арба белән төшереп ушатабыз. Аннары синаж силосына кушып, тиешле катнашманы шушы карма-центр әзерләп, аннары әзер продукцияны терлекләргә таратырга дип, аны без хәзер төзү стадиясендә торабыз инде. Рафис Яхин әйтүенчә, бөтен бер комплексны кыска вакытта төзеп чыгу үз көче белән эшчәнлек алып барган хуҗалык өчен мөмкин түгел. Шуңа да алар бу эшкә 2010 елда ук тотынган. Коры басуга башта тоналар торагы төзелгән. Аның янына буаз сыерлар һәм бозаулату уңайлыклары булган корылма калкып чыккан. Узган ел яшь бозаулар да яңа бинага җыела башлаган. Бозау караучы Гөлсинә Шәймәрданова куанып бетә алмый шушы торакка күчүләрне. Без суык торакта эшләдек инде. Анда куллар туңадыр, салкын сулар кертелмәгән иде. Йөнтәчлек белән таш идек. Бик авыр янда эшләү. Аллага шөкер, менә бу фирмага без абзарга без сөйне бетә алмыйбыз. Менә җылы су килеп тора, 40 градусларның эшеп тора, паёкларга килә, камби кормалары бар, пешәннәре барысында салып торабыз. Бозауларда субханалла икенче төрле инде үсүләре дигән. 160 бозауны алар ире белән икесе тәрбияли, шартлары яхшы булгач, яшьтерлекнең үсеше дә күзгә күренеп үзгәргән. Артымнарыбыз да бар, 800, 850 дә була. Зурларыннан күбрәк тә инде привез инде бар менә. Күренеп тора бит инде. Игенче хуҗалыгы 2008 елдан бирле банклардан 141 миллион сум кредит алган. Алынган кредитның һәр суммада шушы төзелешләргә тотылган исәпкә алсак, бүген нәрсәдер төзим дисәң, бурычка керми мөмкин эш түгел. Быел да хуҗалык өчен банклар белән сөйләшүләр башларга туры киләчәк. Күргәнегезчә, аткорым площадка төзеп ятабыз һәм башка бөтен эше бер сартыннан берсе төзелеп килә. Безнең киләсе елга керә торган була проектлаштыру елы дип саныйбыз киләсе елга. Ondan sonra da kompleksin üzerine kirişiriz diyen fikirde tarafız. 21 yılda. Алан хуҗалыгы да үз көченә таянучыларның берсе. Биредә дә төп кирим чыганагы дип сөтчелекне атыйлар. Узган елга караганда сөт сатудан алынган табыш 23 миллион сумга артыграк булган. Димәк, бу юнәлешне үстерергә кирәк. Бүген билгеләнгән урында геодезистлар эшли. Монда 1000 баш савым сыерына комплекс төзеләчәк. Орлыкчылык хуҗалыгы буларак һәр гектардан 36 центнердан артык уңыш үстергәннәр. Игенчелекнең табышы терлекчелекнеке белән ярыша алмый шул. 800 тонна будай саттык. Ну, бәяләр инде сравнительно кыйбатты барды да. 9 миллионнан сатырга туры килде. И бүгенге дә ашламадабыз.
Мына ошлама бүгінгі күнде біздің 500 тоннаға якын ошлама бар. 492 тонна. Шуның өчен ошлама бәяләрдә риск артачак. Шуңа карай инде көтмәскә уйладык. Теләче районына бу көнне Россия Авыл хуҗалыгы банкының Татарстандагы җитәкчесе Ләлә Кудерметова да килгән иде. Банк моңарчы Әтнә Балтач районы хуҗалыкларында мондый проектларны тормышка ашыруда катнашкан. Данный проект, данный кредит у нас. Әлеге проект кредитлар бездә Россия Федерациясе авыл хуҗалыгы министрлыгының ташламалы кредитлау реестрына кертелә. Карар кабул ителгәннән соң әлеге проект реестрга кертелер һәм без аңа 5% кредит бирербез дип ышанабыз. Алан оешмасы 1000 башка сөтчелек фермасы төзергә уйлый. Бездә инде гамәлгә ашырылган проектлар да бар. Мәсәлән, Әтнә районында 2, Балтач районында 3 проект. Шуңа күрә сөтчелек фермалары төзеләчәк, киләсе район теләче булыр дип уйлыйм. Менә башта күпмедер түләмичә торып, монда 2 ел буламы, ул әгәр 5 ел булса, ишо дип әйткәндә. Без ышанып калабыз инде. Бүген көндәлек 55 тонна сөт сату Теләче районы җитәкчелеген канәгатьләндерми күрәсең. Шуңа да быел 3 хуҗалыкта сөтчелек комплекслары төзергә тотынганнар. Максат көндәлек сөт савуны 100 тоннага җиткерү. Эшләр күп. Мин нәрсәдә күрәм? Хуҗалыкларны бурычка батырмыйча, излекләр рәвештә яңа комплекслар салырга кирәк. Һәм инде элек салган, элек эшләгәннәр үз чиратында алардан китәргә яңа заманча технологиялар. Бу өлкәдә кызганычка каршы эшләрләребез күп. Мин башта күрәм моны азык центрлары эшләүне, әйтик, менә азык үзәкләре дип әйтик, вакыт хуҗалыгындагы шикелле Нижнекамск районнарына барып өйрәнеп кайттык. Аннан соң Балтачка барып өйрәнеп кайттык. Хәзер шушы өйрәнгәннәрне тормышка ашырасы бар. Әйткәнемчә, бу җиңелеш түгел, барысы да акчага барып төртелә. Süt бәяләре соңгы елларда әле более-менее стабильный тора. Ну, süt бәясенә генә карап булмый. Безнең запчастка булган, төзелеш материалында булган бәяләр елга берничә мәртәбә сикерә. Буларда тәңгәл килсә, әгәр дә берсе төзелеш эшләре алып барырга, хуҗалыкны яшәтү, зарплатасын бирү күпкә җиңелрәк булыр иде. Авыл хуҗалыгында җитештерүне киметүе генә тиз, арттыру шактый вакытны ала. Аны тизләтү өчен хуҗалыклар аз процентлы кредитлар һәм хөкүмәт ярдәменә мохтаҗ.